Hayırlı gün. Biz Tatar tilidagi ilmiy taqtalar işçiliginde tügellük buldurуу boýunça beýge oňaýyndan matbuat işraşuwyna jyýyldyk. Hem min gonaklarybyzyny taqdim etem. Saburskaya Sariya Haris kızı, Tatarstan Respublikasynda kişi hukuklary boýunça wakalatly wakil, Miňnullin Kim Mugallim ola, Tatarstan Respublikasy Fenler Akademiýasynyň Galimjan Ibrahimov ismindägi Til, Edebiýat hem Sangat instituty direktory hem Mirhaýew Rifat Ferdinand ola, institutның гомуми тел белеме бүлегенең әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Беренче сүзне тәкъдим итәбез Сәрия Харисовна сезгә. Сез әйтеп китсәгез иде, менә бу бәйге нинди максаттан игълан ителде, кемнең тәкъдиме булды бу? Шулар хакында әйтеп китсәгез иде. Рахмет. Хайрлы күн, добрый день, уважаемые коллеги. По-прежнему одним из действенных механизмов реализации защиты прав и свобод гражданина, обеспечения гарантии прав личности в Республике Татарстан остается государственная информационная система «Народный контроль». Вот уже более 10 лет жители нашей республики используют возможность сообщать в систему о различных проблемах. Вот постоянно на 5 мая, с начала функционирования, уже около 500 тысяч уведомлений опубликовано в системе. Из них более 370 тысяч уведомлений решены положительно, что составляет 88%. И около 20 тысяч запланировано уведомления. По 26 тысячам дан мотивированный отказ, и более 4 тысяч находятся в работе. И за указанный период общее количество комментариев достигло более 2,5 миллионов комментариев и более 1,5 миллионов количество поддержек населения отдельных уведомлений. Я считаю, это очень знаковые и значимые цифры, что свидетельствует ярким примером того, что система действительно пользуется сегодня большой популярностью среди населения нашей республики. Бүгін халық контролі дәулет мәгълүмат системасында гражданлардың мәрҗәгатьләрен сыйфатлы һәм вакытында үтәвен тикшергәндә төрле өлкәләрдә без юл хәрәкәттә иминлеге, медицина ярдәме күрсәтү, майлы мәхит оештыру, әйләнә-тирә мәхитне саклау, Татарстан Республикасы телләре турындагы законнарны үтәмәү турында төрле өлкәләрдә гражданнарның хукукларын бозулары күрдек. Бу проблемалар Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкиләтле вәкил эшчәнлеге турында вәкиләтле вәкилнең еллык докладында исәпкә алып һәм билгеләнә. Шулай ук республика җитәкчелеге адресына мәрҗәгать итү өчен сәбәп булып тора. Всего по состоянию на 5 мая с начала функционирования системы «Народный контроль» по категории ошибки в названиях и надписях опубликовано более 5209 уведомлений. Решено 60%, 60%. 431 уведомление находится в работе, по 928 уведомлениям запланированной работы и по 688 уведомлениям дан мотивированный отказ. Следует отметить, что число обращений по данной категории особенно увеличилось за последние 2 года. Вот дам сравнение. В 2019 году опубликовано по этой категории всего 4 уведомления. Дурткина болды. Значит, в 2020 году уже 35 уведомлений болды кишиден келді. 2021 жылда уже более 3414 уведомлений, а в этом году уже более 2036. То есть вот за буквально 4 ай içinde шундай мәрҗәгатьләр безгә килде. Я считаю, что такое число увеличения обращений связано прежде всего с тем, что уполномоченным по правам человека мы объявили конкурс по привлечению жителей Республики Татарстан к выявлению ошибок в названиях, надписях на татарском языке, на вывесках, информационных табличках, топографических обозначениях, дорожных указателей и аншлагах жилых домов на базе государственной информационной системы «Народный контроль». Организатором, как уже я сказала, это является уполномоченный по правам человека. Модератором данной категории является
Институт языка, литературы и искусства имени Ибрагимова, Академии наук Республики Татарстан. Инициатором и под патронажем находится наша эта работа. Это заместитель председателя Государственного совета Республики Татарстан, председатель комиссии по президенте Республики Татарстан по вопросам сохранения и развития татарского языка Ахметова Марата Готовича. В конкурсе могут принять участие все граждане, которые зарегистрированы на портале государственных и муниципальных услуг Республики Татарстан, прошедшая авторизацию через единую систему идентификации и аутентификации, и которые подавшие заявление обращения в систему «Народный контроль». В случае, если гражданин не пользуется данной системой, он может написать в письменном виде свое обращение непосредственно в институт, приложив фотографию или указать ошибки в надписях на татарском языке на вывесках, информационных табличках с указанием адреса и приложением фотоматериала. Непосредственно, я еще раз повторю, в Институт языка, литературы и искусства. Или отправить в письменном виде на электронный адрес для того, чтобы уже в дальнейшем можно было рассмотреть данную заявку. Конкурс йомғақлары бойынша Татарстан Республикасының халық контролі дәулет мәгълүмат системасында исемнәрендә һәм язмаларда хатталар категориясында урнаштырылган хәбәрнамәләрдә яисә модератор адресына килгән язма мөрәҗәгатьләрендә иң күп фотоматериал җибәргән 10 җиңүче билгеләнә. Аларның исемнәрендә һәм язмаларында язылган хатталар белән расланган. Алар кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләнәчәк. Узган елда бу бүләк булды. Смартфоннар без тапшырдык 10 кешегә. И быел да менә шундый безнең исәп бар смартфоннарны тапшырырга. По итогам конкурса мы также определим 10 победителей, которые пришлют наибольшее количество фотоматериалов и в уведомлениях размещенных в системе «Народный контроль». В текущем году церемония награждения участников конкурса запланирована на 4-й квартал. И уже с 1 марта конкурс запущен. И в работу передано за этот период 1513 уведомлений, в то время как за данный период, за этот же период прошлого года было всего лишь 396 обращений. Из них 725 уведомлений прошли авторизацию через систему ЕСЯ согласно условиям конкурса. Могу сказать о том, что наиболее активное сегодня и число обращений поступает, конечно, это по Казани 533 уведомления, Чистополь, даже больше, чем по Казани, 555 обращений. По набережным Челнам мы получили 96 уведомлений. Зеленодольский район 24 уведомления, Пестричинский 14, Бугульминский район 14 уведомлений, Лаишевский 9, Алексеевский 3 уведомления, из Тукаевского района пришло 2 уведомления. Ну и вот ряд районов, где всего пока по одному обращению, это Альметьевский, Верхнеуслонский, Высокогорский, Заинский муниципальный район. К сожалению, по остальным районам практически еще ни одного обращения не поступило, несмотря на то, что мы анонсировали и через сайт уполномоченный по правам человека, направляли обращение в исполнительный комитет муниципальных образований об объявлении данного конкурса. Можно сказать, вот очень активные такие у нас жители республики, как Шамиль. Он направил в нашу систему уже 453 уведомления, указав ошибки в надписях по городу Казани и Зеленодольскому району. Булат, вот есть тоже такой пользователь, 213 уведомлений по Чистопольскому району. Айгуль из набережных Челнов 58 уведомлений отправила. Ирек 15 уведомлений тоже из набережных Челнов. Вот такие активные ребята, наши жители, которые
принимает активное участие в данном конкурсе. Ну и как главным модератором уже с 2013 года мы, конечно же, осуществляем модерацию всех уведомлений, которые поступают в систему на предмет качества исполнения, на предмет сроков исполнения, потому что есть как раз сроки устанавливают и сами исполнители. И көн сайын біз 30-дан артық мәрәжәгәтләрне җавапы башкаручыларга мотивация баш тарту статусын нигезгә бирү яки гариза хәл ителде статусын сыйфатсыз һәм формаль үзләштерү аркасында яңадан эшкә кайтартабыз. Әлеге мәрәҗәгатьләр Татарстан Республикасында кеше хокуклары буенча вәкиләтле вәкил контролендә уңай караганча куела. Пока не решится данное уведомление, мы с контроля эти обращения не снимаем. Учитывая сегодняшнюю тему выступления, хотелось бы отметить, что, к сожалению, вот такое обращение количество приходит, но не всегда исполнители своевременно, согласно сроков, которые они устанавливают, их разрешают. И можно сказать, что я могу сегодня привести примеры, когда, к сожалению, органы исполнительной власти, муниципальных образований очень долго рассматривают данное обращение и их не выполняет. Вот Бугульминский, например, район требует перевод адресного аншлага по улице Ленина, дом 14. 79 дней они вот решают данную проблему. Елабуга. Замена адресного аншлага по улице Марджани города Елабуги 44 дня. Можно привести пример. Вот, например, в Марджани урамы турында кеше язып җибәрде Гүлназ безгә. Татар телендәге әлмә тактада хатта бар. Шунын дәресләгән тикшерегез әле. Правильный вариант ул безгә язып җибәрде Марджани урамы. Вот это уведомление кайчан килде? 1 сентябрь узган җылда, да, 21 җылда. Менә бүген әле ул эшләмәгән бу безнең уведомлениебез. Хотя язылган, что заявка переназначена в ведомство исполнительного комитета Елабужского муниципального района. Тан бар менә безнең монда адресный аншлаг с ошибкой. Мен уже бу урам турында сезгә әйттем. На адресном аншлаге улица Ленина 42 тоже узган җылда февраль ахырында килде менә 22 җылда быел гына. Но уже тоже күптән ничә ай үтте, пока тоже эшләмәгәннәр. Менә тоже бик кызык бер уведомление килде. Ошибки отсутствия перевода. Ярослав язып җибәрде безнең Казанда. На Амирхана 10 отсутствует перевод на татарский язык дорожного указателя направления. И есть ошибки в английском. Значит, на английском языке есть у нас наименование улицы, наименование, значит, аншлага, а зато на татарском нет. Более того, он еще пишет, что и на ошибка. На английском переводе тоже имеется ошибка, и нам ее указывает. Вот мотивированный отказ нам даже дали в этой части, хотя мы, конечно, вернули для того, чтобы это уведомление было разрешено. Есть вопросы, которые связаны и с нормативными актами, и сегодня требуют или изменений, или внесения, дополнения с учетом вот, и федерального законодательства, и законодательства Республики Татарстан. Например, случается, когда уведомлением по вопросам размещения текста на татарском языке на дорожном указателе муниципальным образованием присваивается как раз вот необоснованный статус, мотивированный отказ. И причиной этого является то, что они указывают, что в соответствии с ГОСТом 52-290-2004 обязательно к применению на территории Российской Федерации не предусматривает дублирование текста на татарский язык. И вот как раз один из примеров, можно сказать, я привела. Подобной ситуации по переводу дорожных указателей на автомобильных дорогах общего пользования федерального значения.
мы направляли исполнителям, такие как ФКУ Волга-Вятского управдор, ТАДОРа, сообщает, что автомобильные дороги общего пользования федерального значения являются федеральной собственностью, и информационно-указательные дорожные знаки установлены согласно утвержденного проекта организации дорожного движения. То есть в этой части, конечно, требуется и с юридической точки зрения и дополнение к существующим нормам в соответствии и с законом Республики Татарстан, потому что согласно статье 23 Закона Республики Татарстан от 1992 года о государственных языках республики и других языках в Республике Татарстан, в республике географические наименования и надписи, топографические обозначения, дорожные указатели оформляются на татарском и русском языках, а также на иных языках с учетом интересов местного значения. Поэтому эти вопросы мы должны еще дополнительно, конечно, рассмотреть, внести определенные предложения для того, чтобы вот они соответствовали всем нормам и законодательству Российской Федерации и Республики Татарстан. Ихтибар Азизович, рахмет. Благодарю за внимание. Рахмет. Кимағалимович, менә сіз айтып кетсеңіз иде, бұл бәйгеге сіз сіздің институтның алынуының менә ничек сіз алындыгыз? Институт битне фәнни эшчәнлек белән шөгыльләнә. Кебек менә шушы фаталарга сезнең институт хезмәткәрләре үзегез ничек карадыгыз башта һәм хәзер? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, мөхтәрәм җәмәгать. Чыннан да телләр сәясәте, милләтне саклау, телне саклау, аның инде ул бик күп юнәлешләре бар. Без аны инде фәнни яктан да өйрәнәбез, хукукый яктан да өйрәнүчеләр бар, белгечләр. Бу очракта инде без карарга тиешбез, Татарстангамы, башка ниндидер бер республикагамы, милли территориаль берәмлеккә киләбез икән, без карыйбыз. Биналарның төзелешен, андагы бизәкләрне карыйбыз. Гомумән күз күреп бәя бирә торган очраклар бик күп. Шәһәрдә чисталык бармы, шәһәрдә матурлык бармы? Менә шушы күз күреп бәя бирә торган юнәлешләрнең берсе бу гомуми пландагы илмә такталар, язма мәгълүмат такталары дип әйтик инде, киң планда. Аларның төрләре бик күп. Татарстанга киләбез икәнбез, без үзебез дә, читтән килүчеләр дә, алар күрергә тиешләр Татарстанмы бу түгелме? Әйтик, Казан белән Рязанны айырып буламы? Монда инде милли язулар, милли ниндидер бер бизәкләр, башкалар бармы, юкмы? Менә шушы яклап килеп караганда, ике телдәге законыбыз бар икән. Татарстанга килеп кергәндә үк андагы район, республиканың исеме язылган, районның исеме язылган. Менә шушыннан ук башлана һәм инде ул закон үтәлергә тиеш дип әйтәбез. Һәм инде бүгенге сөйләшүебез безнең ул инде барлык язма мәгълүмат чараларына да бәйле. Ул әле без урамдагылар турында гына сөйләшәбез, биналарга керәбез икән, андагы аларның юнәлешләре, аларның төрләре бик күп. Монда инде бары тик әйтик анда мәгълүмат такталары турында әйтәбез, топографик билгеләр, юл күрсәткечләре һәм башкалар, алар бик күп төрле. Менә шушы эшләр белән әйтик фәнни яклап без бу мәсьәләләргә керсәк, өйрәнсәк, әйтик географик атамалар булды. Бу илмә такталарының дөрес язылышы башкасы. Шул ук вакытта без инде ихтыяри, мәҗбүри бүгенге дөньядагы, тормыштагы мәсьәләләргә дә керергә мәҗбүрбез. Менә безнең хөрмәтле Рәмис достыбыз әйтеп китте, ничек тотындыгыз бу? Бер яклап инде кушканга тотындык, икенче яклап без инде буның белән шөгыльләнмичә булдыра алмыйбыз. Чөнки кемдер югары дәрәҗәдә, мин инде югары дәрәҗәдә дип әйтүем бу очракта, әйтик, президент каршындагы комиссияның инициативасы булган икән, республикадагы кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил турыдан-туры шөгыльләнә икән, димәк, бу мәсьәлә дәүләт дәрәҗәсенә куелган. Бу бик дөрес һәм инде дәүләт үзенең эшен, үзенең сәясәтен дәүләт органнары аша алып барырга тиеш. Инде
moderatorluk meselesi, fenni yaklap yakın kilo, bizde devlet uyuşması. Aytik devlet uyuşması büdjetdağı aytik fenler akademiyasına karagan. Yani biz bunun bilen özümüzün fikrimizni aytırga tiyişbiz. Çünkü bugünkü günde dil meselesinde de problemalar var. Әмма соңгы сүзне, фән ягыннан соңгы сүзне әйтә торган оешма буларак, biz bu mesele белән турыдан-туры шөгыльләнәбез. Һәм инде bu бүгенге конкурс турында гына бармый, Сария Харисовна әйткән халык контроле системасының инде 10 елга якын бара икән, димәк беренче көннәреннән башлап язма мәгълүматларга караган барлык шушы юнәлеш безнең аша барды әлегә кадәр. Һәм инде әйтергә кирәк, халык контролыннан тышта без бу мәсьәләләр белән шөгыльләнәбез. Әйтик, аерым алып карыйбыз икән, менә Мәдәният министрлыгы аша истәлек такталарын сез күреп беләсез. Шәһәргә чыгабыз икән, йортларда, төрле биналарда истәлек такталары бар. Анда һәйкәлләр, бюстлар, башкалар, андагы язулар турында сүз бара. Ягъни менә бу система, мин хәтта үрнәк итеп китерә алыр идем. Мәдәният министрлыгы үзенең карары белән безгә мөрәҗәгать итте һәм инде менә бу истәлек такталарының барысы да безнең институтның кулы куелмаса, безнең институтның мөһере сугылмаса әлеге кагазларга Мәдәният министрлыгы бу илме такталарының текстларын алга таба җибәрми, расламый. Менә шушындый тәртип кертелгән. Ягъни барлык илме такта, истәлек такталарындагы барлык язуларда Мәдәният министрлыгы институт аша уздыра, институт бер тапкыр тикшереп бирә, икенче тапкыр раслаган вакытта раслый торган кагазны яңадан безгә җибәрәләр. Менә шушында безнең кул булган очракта гына алар аны эшләргә, әйтик, ташка басырга, тимергә басырга җибәрәләр. Ягъни республикада менә шушы тәртипкә таба, менә шушы системаны булдырган очракта гына без инде әлеге мәсьәләгә дөрес якын килә алабыз. Фәнни яклап килгәндә без инде менә Рифат Фердинандович шушы зур булмаган группаның бер вәкиле, инде фәлән еллар шушы юнәлештә эшли, үзенең инде турыдан-туры академик фән белән шөгыльләнү белән параллель рәвештә бүген ул шушы берничә ай эчендә докторлык диссертация якларга тиеш. Әле аның белән эшләүче белгечебез шушы араларда докторлык диссертациясы яклады. Әмма ләкин милләт мәсьәләсе, әлеге проблемаларны без читкә калдырмыйбыз, параллель рәвештә эшләп киләбез. Дөресен әйткәндә, фәнни яктан да тиешле дәрәҗәдә эшләнеп бетмәгән мәсьәләләр бар. Фәндә бөтен мәсьәләләрдә соңгы ноктасына кадәр куелып бетмәгән икәнен без беләбез. Менә монысы бер. Икенче яклап, тормыш күпкә катлаулырак, күпкә безнең уй фикерләребезгә туры килеп бетмәгәне дә бар. Гасырлар дәвамында дәүләт формалашу, Россия дәүләтенә керү, телләр проблемалары бер-берсенә каршылыклы, алфавитларны алыштыру, менә булар бөтенесе дә безнең географик атамаларда да әлеге язма мәгълүматны формалаштырганда катлаулыклар китереп чыгара. Менә әле утырышка кадәр да сөйләштек, Сария Харисовна белән дә айрым мәсьәләләр буенча язма мәгълүматта төзәтеп бетереп булмый торган мәсьәләләр дә бар. Әмма ләкин алга барырга кирәк. Ягъни без алда эшләгән вакытта, әйтик, авыл исемнәре яңа торак пунктларга исем биргәндә, бигрәк тә урам исемнәрен сайлап, урам исемнәрен документлаштырган вакытта, димәк без инде үткәнен төзәтеп булмаган очракта да яңаларында хата җибәрмәскә тиешбез. Безнең төп максатыбыз менә шушы. Әлеге конкурсның булуы һәм инде шушы дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә дәүләт тарафыннан әлеге мәсьәләгә игътибар ителә икән, димәк, бу безгә тагын да игътибарны арттыру, бу мәсьәләләрнең катлаулы өлешләрен яңадан әйләнеп кайтып өйрәнелергә тиешлек турында сүз бар. Шуңа күрә инде без Фәннәр академиясының позициясы да, безнең институттагы белгечләр, без эзлекле рәвештә көнмә-көн шушы мәсьәләләр белән шөгыльләнәбез. Аннан тагын бер мәсьәләгә кагылып узасым килә, ничкәлекләре булса сораулар бирәсез. Ничек итеп эшләргә дигән сорау бар. Менә Сария Харисовна да әйтеп китте, узган ел 3200 дән артык
шушы конкурска гына мөрәҗәгать кергән. Демәк, бу әле башкарылган эшнең хаталы булуы турында. Менә сез журналистлар инде сорау бирә аласыз. Әйтик, Казанда 600-дән артык элмә тактада хата табылган икән, дәүләт акчасы түләнгән, кемдер башкарган моны, кемдер кулын куйган, рөхсәт биргән. Хәзер сез сорый аласыз шәһәр башкарма комитетындагы җаваплы кешеләргә. Кем кул куйган 600-дән артык хаталы тактага кемнең кулы бар? 600-дән артык хаталы тактага икенче тапкыр эшләткәндә акчаны кем түләячәк? Бюджетта каралганмы? 600, менә аны 1000 тәңкәдән генә алып карыйбыз икән, демәк 600-гә тапкырлыйбыз икән, 600 мең акча бюджетта икенче тапкыр бу хаталы киткән икән дип икенче тапкырда акча биреп буламы? Ягъни менә бу мәсьәләләрне журналистлар инде турыдан-туры шушы шәһәр, район булсын инде башка территориаль берәмлекләрдә мәсьәләне куя алалар. Ягъни без алга таба китәргә җыенабыз икән, алга таба эшләргә телибез икән, димәк система булдырырга тиешбез. Ни өчен бу хаталар китә? Икенче, менә мен әйтик, менә монда без күрәбез, бер 15-кә якын районда узган елда да, быел да шушы актив рәвештә хаталар табыла. 43 районның 15-ин, 45 районның 30-ында хата табылмаганмы? Анда әлеге активистлар, энтузиастлар барып кына җитмәгән булып чыга инде. Ягъни аларда да хаталар бар. Ни өчен мен әйтәм, узган ел без уннан артык районда үзебез чыгып, көн дәвамында эшләп кайттык. Менә Рифат Фирдәнович катнашты, институттагы бер 7-8-10 кеше шушлай 2 атна дәвамында районнарга чыгып эшләп кайттык. Менә монда аларның күпчелеге юк. Ягъни һәр районда без күрәбез, тиешле татар районнарында да шулай. Катнаш милләтләр яшәгән районнарда да шулай. Ягъни бу системаның тиешле дәрәҗәдә куелмауы турында сөйли. Ни өчен? Менә шушы мәсьәләне безгә алга таба өйрәнергә, алга таба куярга. Ягъни аның документы булырга тиеш. Әйтик, бер районда актив администрация башлыгы җитәкчесе бар икән, ул көнмә-көн эшли. Бу аның холкыннан килә, бу аның тынгысыз кеше булуыннан килә һәм инде әлеге районда азмы күпме система салынган һәм инде алар аны эшләп киләләр. Икенче районда шушындый кеше булмаса, димәк анда эш начаррак барга тиешме? Менә айрым норматив хокукый документы булмаса, район күләмендә кем җавап бирә, нинди система буенча эшләр, кем артыннан кем тикшерә? Менә шушы мәсьәләне без эшләп җиткерергә, менә шушы юнәлешкә таба этәрергә тиешбез. Әлеге конкурс безне шушы мәсьәләне тагын да тирәнрәк өйрәнергә, этәргеч бирергә тиеш. Һәм фәнни яклап, һәм инде хокукый яктан да бу мәсьәләгә таба барырга тиешбез. Менә шушындыйрак формада эш бара. Әлбәттә, районнар, шәһәрләр, менә Сәрия Харисовна да әйтте, бик канәгать түгелләр, аерым очракта алар безгә канәгатьсезлек тә белдерәләр. Хаталар бик күп булган шәһәрләр, районнар, хокукый яктан аерым мәсьәләләрне табырга да тырышалар. Тулысынча җавап биреп бетермәгән закондагы, нигезләмәләрдәге мәсьәләләргә Сәрия Харисовна әйтеп китте. Шуннан да законларны караганда да Россия Федерациясы законы, республиканың законы һәм инде аерым норматив документлар да игътибар итеп бетерелергә тиешле мәсьәләләр бар. Анда язылган икән инде дәүләт телләрендә башкарыла дип. Безнең юристлар, белгечләр аңлатма бирергә тиешләр. Нәрсәне аңлата бу? Дәүләт телләрендә башкарылырга тиеш. Мәҗбүри рәвештә ике дәүләт телендә башкарылырга тиешме? Әллә инде дәүләт телләрендә дигәч, рус теле дә дәүләт теле, татар теле дә дәүләт теле. Берсендә генә башкарырга ярыймы? Ягъни журналистлар җае чыкканда, җае чыкмаса да менә шушы мәсьәләне юристлар белән, хукук белгечләре белән очрашкан вакытта менә бу мәсьәләләргә тулы җавапны алырга кирәк. Безне канәгатьләндермәгән очракта нишләргә дигән сорауны куярга, алга таба ничек итеп корырга тормышны. Менә шушындый мәсьәләләр буенча инде без шөгыльләнәбез һәм инде тагын бер мәсьәлә бар. Районнарда кем шөгыльләнергә тиеш бу мәсьәлә? Менә хәзер
Başkarma komitetlар yönelişinde barısında da tercümeçiler buldurdular. 43 rayonda da tercümeçiler var. Alar profesyonel derecege üserge tiyişler. Hem indi mene bu siyasetini alıp bargan şırapta, rayonda, şehirde. Alarның sözü, alarның avtoriteti üserge tiyiş. Yani rayon başlığı, anın orunbasarımı, min eyttim diyen prinsip bilen tugul, mene bilgiç utıra, bilgiçni tınlarga kirek, bilgiçne sedip eyte digen. Bizde indi ol biraz gana bu mesele elige tiyişli derecege üsmegen. Biz elimine köpten tugul seminar uzdurdık. Eligi tercümeçiler bilen Respublika kulem online seminar uzdurdık. Alarның bütün isimliklerini aldık. Alar bilen aralaştık. Alarga mına bu bütün bulgan hatalarını analizlap tipik hatalarның neden gıyberet ikenin anlattık. Alar bilen nişi kişilerge ikenin. Anda özümüzün nasıl dip atıyız indi bizden eldik nige. Özümüzün kullanma, şu hatalarını analizlagan kullanma işledik. Hem indi anı elektron formatta elip koydu. Yani barlık tercümeçiler eligi maglumat bilen faydalanı alırlar. Kiregi şarapta bizge müracaat ite alalar. Yani şu revişli sistema buldurgan şarapta biz indi eligi konkurslarının da faydası kübrek bulur dip ümitleneriz. Algata var indi. Anan tağın bir ne var? Biz bu meselelerini Россия күләмендәге başka milli respublikalarga da taratırga tiyişbез. Biz bir bulup barlık milli respublikalar bir yönelişte işlep federal organlarga da ayrım meseleler boyunca barlık respublikalar bir bulup müracaatlerini de faydalana alabız. Aytik filler zakonu bulamı, başka türlü zakonlar bulamı. Mene şu revişli yaşap yatabız bugün. Рахмат. Рифат Фердинандович менә әйтеп китсәгез иде, теге типик хаталарны инде монда әйттеләр, телгә алдылар. Сез әйтеп китсәгез иде, иң еш очраганнары нинди? Сезне нәрсә гаҗәпләндерде барыннан да бигрәк? Hayırlı gün. Bugünkü günde gражданlardan halk kontrolü Ничек? Даже можно грамоте. Bugünkü günde gражданlardan halk kontrolü devlet мәгълүмат системасына kirgen müracaatlarga көз салсак, анда барлык түр хаталарны да очратырга мөмкин. Булар лексик хаталар, грамматик, орфографик хаталар. Аларның сәбәпләренә килгәндә, әлеге түр хаталарны ике төркемгә бүлеп карарга мөмкин. Беренчесе ул шушы гади игътибарсызлык яисә ваенсызлык аркасында җибәрелгән хаталар дип уйлыйм мин. Буларга мисал итеп, татар телендә кулланыла торган, аның өчен хас булган үзенчәлекле ү, ж һәм башка шундый хәрефләрнең язылышы белән бәйле хаталар. Ни өчен ваенсызлык һәм игътибарсызлык аркасында җибәрелә дип уйлыйбыз? Бу Rifat Ferdinand şultagi itaatlik kişiydi ol. İhtibarsızlık ne şulay dip aytay. Tege nadanlık dip aytmayindi. Çünkü tatar tilin bilmeu arkasında köpçülüge şulay. Yani yol kurşusundan sonra söyleşebilse ne anda kim singdim kire mena bunu qarala. Sen tatarça bilesin bit. Yaysa indi iň yaxşı sırapta tatar tili okutuşusundan soruyorlar. Yani indi pensiyaga gitken jurnalist apa abi bulsa, yani mene prinsip. Min etken tercümeçiler bilen ne için alarның derecesini ko'tarib tugul. Şuna göre Rifat Ferdinandovич biraz gana qatıraqta aytırga bular. Ansı turunda aldırıp aytmaşayım ki mağalıymış. Ansı ikinci türküm hatalar. Mesela ne için banal ваенсызлык аркасында кеткен хаталар деп саныйбыз? Çünkü bu harfler күп түгел алар. Алар инде мындан 20-30 еллар элек барлык компьютер системаларына һәм барлык компьютер программаларына кертелгәннәр. Шуңа күрә аларны булган әйбердән сайлап алып кертәсе генә бар текстка. Һәм икенче төр хаталар, алар шулай менә шушы татар теле өлкәсендә лингвистик компетенцияларның җитмәү белән аңлатыла. Монда кертеп карарга мөмкин инде грамматик хаталарны беренчедән, бу сүз
тәртибе белән бәйле хаталар. Мисал буларак монда китерергә мөмкин республикадагы оешмалар һәм учрежденияларның исемнәренең бирелешендәге хаталарны. Мәгълүм булганча, татар теленең кагыйдәләре, нормалары буенча оешманың башта исеме бирелә һәм аннан соң гына аның юридик статусын ачыклап килә торган акционерлык җәмгыяте, җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять, муниципаль учреждение кебек сүз тезмәләр бирелә. Безгә халык контроле буенча кергән мөрәҗәгатьләрдә нәкъ киресе күзәтелә. Икенче төр хаталар шушында ук кертергә мөмкин. Бу сүзләрне дөрес кулланмау белән бәйле хаталар, ягъни лексик хаталар. Монда мисал буларак китергә мөмкин инде, мәсәлән, рус телендәге больница сүзен тәрҗемә иткәндә, аны берничә төрле сүз кулланалар. Монда карый хастахана, монда карый шифахана, монда карый дәвахана. Әлеге сүзләрнең барысында үзләренең кулланылыш өлкәсе бар. Шуңа күрә бу сүзләрне сайлап алганда шулай ук игътибарлырак булу сорала. Кыскача менә шулар. Рәхмәт. Кстати, лингвистик компетенция ама шул яккан итә. Теге татар телен белмәү түгел, лингвистик компетенциясы җитеп бетми. Рәхмәт, Лилия. Сорауларга күчик, Лилия. Хәерле көн. Беренче соравым Сәрия Харисовна сезгә. Сез менә әйттегез, кайбер мөрәҗәгатьләр анда икешәр ай, анда узган елдан калганнар да бар. Менә бу процессның сузылуын алар нәрсә белән аңлата? Кимула Гельч әйтте бит, беренчедән акча җитешми, чөнки бюджетта каралмаган уже бер мәртәбә алар язып аны күрсәттеләр. Акча түләнгән уже бер мәртәбә, менә карыйлар кача, нәрсә, кайчан була ул бюджетта ул акча? Акчадан килә бөтенесе. Аннан соң тагын берничә соравым Ким Миңнуллинга. Менә сез әйттегез, Казандагы хаталарга кем җавап бирә дисез? Сезгә җавап бирә алам. Казанда бар топонимнар буенча башкарма комитетының комиссиясы, анда 20-дән артык кеше һәм шуның 13-се, 14-се якынлашмасам татар фамилиялы, анда безнең галимнәребез дә бар, аларга мөрәҗәгать итә аласыз. Һәм менә сез әйттегез, сезнең Әлеге комиссияда безнең институтның вәкиле дә катнаша, һәм инде әлеге комиссия барлык урам исемнәрен безнең институт аша тикшерү уздыра да, шуннан соң алга таба эш итә. Шәһәр эчендә үзләре әлеге мәсьәләне хәл итә алмыйлар. Ягъни миллионнан артык булган шәһәрдә берничә кешедән торган тәрҗемәчеләр төркеме үз мәсьәләсен үзе хәл итәрлек дәрәҗәдә булырга тиеш. Инде академик фән белән шөгыльләнә торган институтка мөрәҗәгать итеп, урам исеменең дөрес язылышына кадәр безгә мөрәҗәгать итү бу инде шәһәрдә системаның булмауы турында күрсәтә. Менә мин шушыны әйтәсем килә. Алай гына да түгел, шәһәрнең барлык районнарында да төрле мәсьәлә буенча, менә хәзер бәйрәм җитә, җиңү бәйрәменә бәйле булган индидер мәсьәлә. Бөтенесе безнең институтка таба килә. Менә шушы рәвешле дәвам итәбез икән, үзебез тиешле дәрәҗәдә эшли торган тәрҗемәчеләр системасын булдырмыйбыз икән, барлык документларда шушы тәрҗемәчеләр аша узып, үзләре тәэмин итәрлек дәрәҗәдә булмый икән, моның алга китеше булмый. Мин менә шушыны гына әйтәсем килә. Сез әйткән әйберләр әйләнергә дә кайталар безгә. Менә сез әйттегез, Мәдәният министрлыгы сезнең белән эшли дидегез. Ул төркемдә ничә кеше икән әйтсәгез иде. Менә Мәдәният министрлыгының элмә такталарын тикшерү төркемендә. Нинди генә мәсьәлә булса да, шул ук бер үк кешеләр. Чөнки академик фән белән шөгыльләнгән институтның фәлән кадәр кешесе әлеге мәсьәлә белән, бу безнең эш планында түгел, дәүләт заданиесында түгел, бу милләт мәсьәләсен хәл итү өчен һәм инде әлеге мәсьәләләр республикада дәүләт дәрәҗәсендә дәүләт оешмалары шушы кадәр хөрмәтле кешеләр тарафыннан башкарылган икән, без катнашырга тиеш дигән
принцип белән генә эшлибез. Менә шушы 2-3 кеше мәсьәләне хәл итә. Мәдәни юнәлештәге элмә такталары өчен республикада 3 кеше җавап бирә була индеме? Язма мәгълүматның соңгы этабында безгә мөрәҗәгать итәләр икән. Ул безнең аша бара. Бик күп өлеше аның бер кайда мөрәҗәгать итмичә генә башкарыла. Әнә мин әйткәнчә, күрше тирәсеннән сорыйлар да, ничек итеп язылышан, шуны әйбәтләп беркетеп куялар. Төп кызганышы менә шушында. Безгә мөрәҗәгать итү әле ул менә баягынак Рамис Латипов сорау биргән иде. 2 белән андан индедер тагын бер сәүдә үзәген алабыз икән, берсендә тәрҗемә эшләнгән, икенчесендә бөтенләй эшләнмәгән. Без хәзер теге тәрҗемә эшләнеп, хаталы итеп эшләнгәнгә күрә аларны тәнкыйть итәбез ди. Менә монда да шушылай. Ягъни системаның булмавы, безгә мөрәҗәгать итү бер яклап ярар инде дибез. Инде башларына шушы эш килгән икән, без ярдәм итәбез, булдыра алганча, өлгерә ярдәм. Но безгә мөрәҗәгать әйтгәндә бөтен вакыт язуларның тәрҗемә итүен или тикшереп чыгуны безгә мөрәҗәгать итәләр икән, менә монсы бик начар әйбер. Бу республикада әлеге мәсьәләнең системасы эшләмәү икәнен күрсәтә. Менә шулай итеп якын килергә кирәк. Без генә тотып бу мәсьәләне хәл итәбез икән, алга таба аның үсеше, камилләшүе булмаячак. Чөнки әлеге хаталар, алар көнмә-көн кабатланып тора. Миллион булмаса да меңнәп элмә такта искерә тора, яңара тора, оешмаларның яңалары барлыкка килә. Ул бер туктаусыз процесс, бер туктаусыз хаталар әйләнеп торачак. Менә мин әйткән системага чыга алмасак. Менә шул турда сүз бара. Тан соңгы соравым, сез әйттегез, кайбер хаталарны инде төзәтеп булмый дидегез. Менә сәбәбе нәрсәдә? Нишләп булмый аларны? Сәбәбе менә шушында. Аның сәбәбе элмә такталарның бик күп төрләре бар. Аларның күбесен без төзәтә алабыз, элмә тактаны алабыз да, бюджетны икенче тапкыр шул ук акчаны китерәбез дә эшләп куябыз. Географик атамаларга бәйле булган язмаларны, ялгызлык исемнәре мәсьәләсен төзәтеп булмый. Менә мин шушы турда әйттем. Ягъни без алабыз икән, бүгенге көндә Зеленодольск шәһәре, менә бу проблема. Җәмәгатьчелек безгә мөрәҗәгать итә. Ни өчен Яшел Үзән шәһәре түгел дип. Документларда ни өчен булай теркәлмәгән. Ягъни без фәнни яклап үзебезнең принципларны аңлатабыз. Фәнни принцип бар. Татар теле нигезендә гомумән телләргә караган норматив эшләнелеш бар. Ялгызлык исемнәре тәрҗемә ителми дигән принцип бар дөньяда. Әлбәттә чыгармаларда бар. Ни өчен шулай? Чөнки ялгызлык исемен тәрҗемә итәсен икән, 2 исем барлыкка килә. Без үзебезнең исемнәр бар икән. Без аны тәрҗемә итеп 2 исем йөртмибез. Аның бары тик язылышы гына үзгәрә. Татар хәрефләре бар икән, әлеге менә Шишмәле дип язабыз икән, Шишмәледә без бары тик хәрефе урынына транскрипцияда туры килә торган я хәрефен язабыз. Менә шушыннан да артык Ратниковояга күчмибез. Ни өчен? Чөнки Ратниковоя татар кешеләренә Шишмәле кала, рус кешеләренә Ратниковоя кала. Ягъни барлык документларда, реестрларда, навигаторларда, башка бөтен системада да кайсы исемне бирәбез? Татарча исемне бирәбезме? Русча исемне бирәбез. Почта эшләренә, пожарныйларга, скорый помощька, башкасына. Ягъни менә бу мәсьәләгә буталчык кирмәскә тиеш. Ул исем кешегә инде ата-бабасы кушкан, муллар аслаган исем берәү була. Оешма исемнәре, урам исемнәре, авыл исемнәре ул бер була. Һәм ул тәрҗемә ителмә. Бүгенге көндә без район исемнәрен алабыз икән, авыл исемнәренең дә аерым очракта традицион рәвештә тарихи планда тәрҗемә ителгән вариантлары килеп чыккан. Бу инде сәясәт белән дә бәйле, дәүләтләрнең бер-берсенә кушылуы, телләргә карата мөнәсәбәт, безнең алфавитның 2-3 тапкыр әйләнеп, алышынып торуы, менә булар бөтенесе дә шушы мәсьәләгә китереп чыгарган. Шуңа күрә тарихи планда килгән әлеге исемнәргә тәрҗемә ителгән очракта да без аны
төзәтеп бетерә алмыйбыз. Аның белән инде шөгыльләнергә дә кирәк түгелдер. Күпчелек очракта алга табасын дөрес итеп эшләргә тиешбез. Мин менә шушыны төзәтеп бетереп булмый торган очраклар дип әйткән идем. Тан бер ничә сүз тоже әйтергә уйлыйм. Бу конкурс без үткәре вакытында күрәбез нинди проблемалар чыкты да. Бик күп проблемалар без күрәбез. Ул проблемалар турында, конечно, ул проблемаларны эшләргә кирәк, карарга кирәк. Система булырга тиеш. Ким Мулгалин әйтте уже бүген берничә мәртәбә. Система ничек оны язарга такталарда, татар телендәме, рус телендәме. Менә трафаретларны эшләргә кирәк. Менә сез әйттегез бит, хәзер сезнең электронный адреста или сезнең сайтта хәзер шундый трафарет бар. Кем аны карый тиеш? Кем аны язарга тиеш? Кем аны тикшерергә тиеш һәм районда, һәм шәһәрдә? Менә ул система без аны выстраивать итәргә тиеш. Хәзер аннары федеральный менә бу законнар буенча Татарстан безнең республика күләмендә законнар буенча аны тоже карый кирәк. Чөнки ярамый бит шулай. Без менә Татарстанда без үзебез беләбез, без үзебез генә аны эшлибез. Дөрес түгел. Безгә бөтен менә законнарны буенча, ГОСТлар буенча аны тоже эшләргә кирәк. Чөнки без Россия күләмендә торабыз. И карарга тиеш. То есть, әйтергә кирәк, сопоставить безнең законнарны кирәк. И так, чтобы бозылмасын өчен. Не федераль закон, безнең законнар бозылырга тиеш түгел. Аннары менә бу переводчиклар турында тоже әйттек дә. Кем эшли һәм районда? Аларның эш буенча алар рольләр, аларның роль менә бу эштә нинди булырга тиеш. Менә бөтенесе язарга тиеш. Безнең регламент хәзер шундый да, әйе. Менә бу документларны хәзер төзергә кирәк. И ул турында, бу турында хәзер без тоже эшне үзебез белән башлыйбыз. Без чыгабыз республиканский комиссияга, Марат Готович хат язып җибәрәбез. Бөтен фикерләрне аны күрсәтергә кирәк, аны, конечно, ештырга кирәк. Мәсьәләгә тагын игътибар көчәйтәсем килә. Менә Россия законы бар, Татарстан законы бар. Бар әле гомуми кабул ителгән принциплар дөнья күләмендә. Ягъни аэропорт мәсьәләсе бар, вокзаллар мәсьәләсе бар, тагын ниндидән федераль юлдагы язулар һәм башка. Без Россия, Татарстан законы белән генә түгел, халыкара таләпләрне дә үтәп, халыкара таләпләр дә бутылмаска тиеш. Ягъни менә булар шактый катлаулы әйберләр. Шуңа күрә әйтик анда без реестрлар эшлибезме, ниндидер карта һәм башка мәсьәләләргә таба китәбез икән, менә бу дөнья күләмендәге мәсьәләләрне дә истә тотып хәл итәргә тиешбез. Шуңа ул катлаулы әйберләр. Кайсы вакыт безнең бит татарларның исеменә, мин Сәрия, бар ике шундый татар исеме хәрефләр русларга кайсы вакыт әйтәләр, я не запомню сезнең исемне. Русча ничек сезнең? Мин әйтәм, нинди русча? Мин Сәрия, мин сездән бит сорамыйм, ничек сезнең исемегез татар телендә дә. Элекке кебек русчасы ничек була дип соруйлар инде. Әйе. Менә шундый сүзләр әлбәттә бар безнең. Кайсы вакыт әле мин менә килдем, үземнең сеңлесем яңа телефон шалтырата, ул өйдә юк. Мин әйтәм, да, кем кирәк? Раиса Григорьевна, мин әйтәм, монда Раиса Григорьевна тормый, безнең юк бу җакта Раиса Григорьевна. Әйе, аннары сеңлем кайтты, мин әйтәм, кем ул Раиса Григорьевна? Резида. Мин әйтәм, мин ул, нишләпсез? Син вот не могут запомнить. Там тот уже Резида, мин белмим, не такое сложное имя татарское, да. То есть вот есть такие и перегибы у нас иногда. Менә как раз Мулгалин әйтте, нинди сүзләр татар телендә тәрҗемә ителми. Как раз менә безнең исем тоже тәрҗемә ителми. Шулаймы?
Здравствуйте, я у вас хотела уточнить, вот если мы говорим про районы и города, то понятно, допустим, если это касается названий улиц, каких-то таких административных учреждений, это все вопросы к администрации. А если есть какие-то ошибки у индивидуальных предпринимателей, бизнесменов в названиях, то каким образом они должны устранять данные ошибки, какие, может быть, санкции к ним применяются, как с ними в этот вопрос решается? Так же, как обычно, и к органам исполнительной муниципальной власти, они же живут на территории республики, на территории нашего государства, и они должны исполнять нормы законодательства. И если в отношении выявляются ошибки именно в названиях организаций, предприятий, и торговли и так далее, точно так же до них доводится и с исполнительными органами власти, что у вас обнаружена эта ошибка, предлагают ее исправить. То есть определенный срок, который сами собственники говорят, мы готовы исправить там в течение месяца или 2 месяцев. Пожалуйста, нет проблем. В народном контроле определяется срок, устанавливается, и в течение этого срока они должны это сделать. Если, в принципе, они это не решают, то у нас есть органы надзора, прокуратура, мы направляем уже, или муниципальные власти, те, которые являются модераторами данной категории, должны будут направить свои предложения в прокуратуру о том, что не исполняется закон данными организациями, учреждениями. Ну и там уже соответствующие рекомендации пойдут со стороны прокуратуры района, республики. Есть же штрафные санкции, вот Да, спросили. да, совершенно верно. Но так же, как неисполнение закона, обычно предостережение выдается. И еще раз хотела уточнить, вот вы сказали, что 10 победителям будут подарены смартфоны. Какие это смартфоны, какой бюджет у этого конкурса и сколько лет проводится такой конкурс? Вот. Конкурс проводится 2-й год. Смартфоны в прошлом году были, это 3 наиболее, подавшие самое большое число, там более 2500, по-моему, айфоны, а остальные самсунги, 7 самсунгов и 3 айфона. Кроме того, благодарственные письма были вручены и памятные букеты цветов. В этом году тоже это небольшой у нас бюджет, порядка, по-моему. Аделин, ты не помнишь, мы писали где-то около 600, по-моему, тысяч. А? Да, вот точно так же расчет идет и на приобретение по сегодняшней себестоимости, конечно, да. Плюс тоже благодарственные письма, будут цветы и вручаться. Я думаю, что в прошлом году очень было в обстановке в Государственном совете, это под председательством Марат Готча была проведена встреча с активистами. Очень сложно было иногда и найти и тех, кто... У нас даже был представитель из Москвы, молодой человек, который часто приезжал в Казань, был в республике по роду своей служебной обязанности, и по ходу вот он выявлял эти ошибки. Самый главный победитель у нас был москвич. Вот. Сложно было найти, потому что, в принципе, если вы обратите внимание, на народном контроле нет ведь фамилии, имя, отчества, да, он может себя как угодно назвать, и потом нам надо было выявить, где он проживает, чтобы пригласить на вот вручение. Поэтому в этом году мы сделали попроще через ЕСЯ, с тем, чтобы все-таки знать в конечном итоге этих победителей, пригласить к себе. Ну и потом они тоже высказали достаточно интересные предложения для улучшения ситуации в этой части, для того, чтобы действительно сразу были надписи без ошибок. То есть вот очень хорошая была теплая встреча, полезная для обоих сторон, как для участников, победителей этого конкурса, так и для нас, для организаторов. Надеюсь, что и в текущем году, в общем, вот в такой же обстановке эта встреча будет проведена. Спасибо. Есть. Sizге караганда исполком кишилери бигерәк тә бу кишиләрне табасалары киләдер инде. Кем икән бу дип. Казан буенча 600 заявка биргән икән, практически анонимно бит инде. Кем бу кадәр безгә эшләп тора икән дип эзлиләрдер инде алар. Чөнки үзләре йөзен күрәселәре киләдер. Шушы кешенең районнарда да шулай инде.
Ну, иногда бывает, но она и для нас, эта информация закрыта, для главного модератора нам тоже иногда приходится выяснять ситуацию по тем вопросам, ну, где какие-то есть проблемные вопросы, непонятные для просто выяснения обстоятельств. А для исполнителя информация не передается. Кто это направил, где он живет и так далее. То есть это совершенно закрытая информация. Самая главная проблема, которая обозначается в системе, это по всем категориям, не только по данной категории. Можете назвать какие-нибудь компании, в которых были выявлены нарушения? Я говорю сейчас не про государственные органы власти. Но компания, практически если брать, вот взять Тандем, например, да, наш магазин, можно сказать показания. Когда вошли вовнутрь магазина, каждый бутик должен был, там есть да, время значит, работы или в общем большой магазин, общее название, оно может быть переведено, а конкретно каждый бутик, к сожалению, не переводится. Да? И в этой части тоже были замечания, были предложения, вернее, уведомления, когда мы стали писать, и город обратился, то нам ответили, что ну нет, у нас в регламенте, к сожалению, это не указано о том, что должно быть переведено на 2 государственных языка. То есть было предложение о том, чтобы внести дополнение изменений в нормативный акт города Казани. Вот, к сожалению, такие обращения были. Или я могу сказать, например, долгое время у нас в системе висело обращение по переводу булака, да? Помните, левобулачное, правобулачное. Тогда это была очень красивая вывеска на металле сделанная еще, но мост, да, как раз очень красиво это было оформлено, но оно было оформлено на одном языке, да, там правобулачное. В течение 2 лет, по-моему, мы это говорили, потому что это очень дорогостоящая работа и чуть ли не художественное там изделие это было. Но вот очень долго разрешалась данная система. Связь Инвестхолдинг тоже было написано на очень дорогой там материал, значит, на камне. Название тоже была ошибка. И тоже достаточно значит, долго рассматривалось и вносились изменения для того, чтобы это было четко и без ошибок написано. Там действительно дорогущий камень, который специально в свое время завозилась и вот делалась красивая вывеска. То есть вот тут буквально сейчас на ходу вспоминаю такие. Bir gene meselege itibar etesem kile. Әлеге конкурс һәм инде шушы юнәлештәге эшләр ул кемнедер теге урысча әйтмешли наказать итү, карать итү мәсьәләсен беренче планда тормый. Әлеге мәсьәләгә игътибарны арттыру, әлеге мәсьәләнең шишу юлларын эзләү өчен хәл ителә. Менә бу мәсьәләдә шәһәр, район администрациялары тиешле эшне эшләп җиткерәме? Чөнки менә әле сәүдә үзәкләре буенча да әйтәбез, шәһәр бит инде үзенең җирлегендә урнашкан барлык оешмалар белән эшләгәндә, аның хәл итү юлларын тәкъдим итәргә тиешләр. Менә сез татар теленә тәрҗемә итеп оформление белән шөгыльләнәсез икән, сез фәлән оешмага мөрәҗәгать итеп, барлык тәрҗемә татар телендәге мәсьәләләрне алар белән килештерә аласыз. Алар сезгә ярдәм итәрләр дип, алар юлларын күрсәтергә тиешләр, кем белән эшләргә икәнен. Ул теге татарча белгән яисә инде таныш булган, татар телен белгән кеше белән договор төзеп, татар теленә башкару түгел. Менә бу мәсьәләләр буенча инде шәһәр оешмаларының тиешле эш алып барып җиткермәүләре турында да сүз бара. Ягъни теләгән кеше җиңел генә мәсьәләне хәл итү юлын күрсәтү. Рахмат, безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Лилия сорауың бар иде. Сіз менә икегез дә Сәрия Харисовна да Ким Мөгаллимович та әйтте, система булдырырга тиеш дип. Менә сезнең күз аллауда ул системаны кем булдырырга һәм моның өчен кем җавап бирергә тиеш? Бөтен хаталар өчен Марат Котович җавап биреп бетә алмый бит инде.
Микрофонга айтыңыз. Мен fikrimni aytayım. Mine jurnalistlar da şu meseleni bilirge tiyişler diye bulayım. Biz indi hazır iyul ayına Tiller Zakonu'nu kabul etkenge 30 yıl vakit ciddi iyul ayında. Yani biz Tiller Zakonu'nu kabul ettiğinin jubileyine tabi varabız. Şu vakit içinde nindi meseleler hem nindi üsteme normatif hukuki dokumentlar kabul etilgen. Nindi mesele köpmüdür kulemde işlenip kile analizlap kararga. Yani zakon var, devlet programısı var. Alga taba mine bu mesele ni için işlemeydiğen soruğa cevap tabırga tiyişbiz. Elik var idi, hazır da indül köpmüdür kulemde var. Her şehirde, her rayonda tiller boyunca komissiyalar. Yani men ayrım bir rayonunu alam iken, men anda nişe gitip işlerim. Administrasiya var. Administrasiyada cevaplı kişi var. Cevaplı kişi Tatar tili bilgisi bulalmay. Ana kim yardım ete ala? Mına bizning komissiya var. O komissiyaga cemaatçilik formasında bütün aktivistler jıyılgan, avtoritetli kişiler var arasında. Elikege okutuşular, bugünkü okutuşular, jurnalistler kimlerde katnaşkan. Alar özlerinin komissiyaların bir neçe türküm buldura alalar. Yani mına bu bizning rayonda mına bu meseleni halitu nişik boraga tiyiş dip özlerin haliterge. Yani Kirek bulgan şırakta bizning institutga müracaat etalar, bizning saytga kirip mına bu ilme taktalarını hal etü meselelerini koruy alalar. Sözlükler bilen temin ete alabız. Alar bilen seminar vaqtında anlatma bere alabız. Amma lakin özlerinin rayon kuleminde eligi meselege soňgy bulup kim kul koya digen mexanizm kurulurga tiyiş. Şul vaqtdagına biz süre alabız. İptersin şu meseleler boyunca cevap berişi kişi ni için mına bu hata gitti? Biz kimmekin hata. Yani her rayonda, her şehirde mına bu sistemi buldurulgan şırakta meseleni hal etip bula. Anın ilikten kilgen, 30 yıl boyuna kilgen köpmüdür kulemde işlengen işleri var. Alarını indi ikinci yaklav indi devlet siyaseti var iken devlet organları Respublika yetekçiliginden başlap eligi meseleni kontrolde tutarga, eligi mesele boyunca ciddi söyleşu bulurga tiyiş her daim. Çünkü biz hava sulagan kibik eligi meseleni kimmekin şıgıllandırga tiyiş eligi mesele bilen. Başka yolu yok. Ol gümürlük problemi. Yaşayız iken, Tatar milleti yaşayken demek bu mesele bir kaşanda gün tertibinden düşmeyecek. Ярый, рахмат барыгызга да. Галип салайсың. Rahmet. Sizden sağ Рахмат olasınız. sizге. Келечек bayramlar bilen sizne, vatanыбызны.